Hayırlı сәгатьтә хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Эфир дулкыннарында тагы да сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Бүгенге котлау сүзләрен һәм изге теләкләрне эченә алган хатны хөрмәтләрдән хөрмәтле юбилярыбыз Бахтизина Рима Галим кызына тапшырырга ашыгабыз. 12 сентябрь безнең өчен көтеп алынган көн. Безнең өчен җир йөзендә кадерләрдән кадерле, газизләрдән газиз булган кешебез, яраткан, сөекле әниебез, ягымлы, назлы, дәү әниебез Рима Галим кызы Бахтизина 65 яшьлек юбилеен билгели. Кадерлебез, шушы матур гомер бәйрәмен уңайыннан бездән иң изге теләкләрне кабул итеп ал. Беренче чиратта ныклы сәламәтлек телибез сиңа. Сау сәламәт булып, ару талу белми, безнең белән бергәләп, тормыш бүләк иткән шатлык сөйнешләрне, бәйрәмнәрне кашылап, язмыш җибәргән сынауларны бергә җиңеп, киләчәктә исән имин, тату, матур гомер итәргә язсын. Безнең күз нурыбыз, әниебез 1955 елның 12 сентябрында ямьле табигатьле Иске Дөмәй авылында бар гомерләрен балаларга белем бирүгә багышлаган Рәйсә апа Гадиева һәм Галим абый Хисматуллиннарның гаиләсендә беренче бала булып дөньяга килә. Әти әнисе авылда хөрмәткә, ихтирамга лаек кешеләр була. 3 сылу кызга гомер бүләк иткәннәр. Гаиләдә ир бала булмаганлыктан, әниебез әтисенең зур ярдәмчесе, әнисенең уң кулы, 2 сеңлесенең зур терәге була. Барлык эш серләрне төшенеп үсә. Бала чактан ук техникага тартыла. Төрле кораллар белән бик җиңел эш итә. Әйтергә кирәк, әниебез районда хатын-кызлар арасында иң беренчеләрдән булып машина йөртә башлаучылардан һәм бүгенге көндә дә машина йөртүен дәвам итүчеләрдән. Кечкенәдән тегүгә, бәйләм эшләренә осталыклары була. Бу шөгыль заманына күрә дөнья көткәндә бик ярдәм итә. Мәктәп елларында мандолинада, гармунда да издереп уйный ул. Авылдан авылга концертлар куеп йөриләр. Әниебез 8нче сыйныфны уңышлы тамлагач, бала чактан килгән кешеләргә ярдәм итү теләге белән Уфа медицина училищесына укырга керә. Кулына диплом алган яшь белгеч юллама белән эшкә җибәрелә. Һәм туган ягына булган сагыну хисе аны район үзәк дәваханәсенә алып килә. Биредә озак еллар бик үзенчәлекле психиатрия бүлегендә озак еллар намуслы эш башкара. Эшкуарлык хезмәтендә татып карады. 10 еллап уңышлы гына эшләде. Уллы йөрәкле, киң күңелле, кунакчыл булганлыктан бөтен нәселебезне, читкә таралган туганнарын, сеңелләрен бергә туплаучы изге фәрештә дә ул. Үз әти-әнисен яхшы итеп тәрбияләп соңгы юлга озатты. Гомумән алганда, әниебезнең кулыннан килмәгән эше юк. Бик нык уңган, эш сөючән кеше, аеруча аш-суга бик нык оста ул. Пешергән ризыклары ашап туйгысыз, телеңне йотарлык була. Яшәгән йорты һәрвакыт чисталыкта, пөхтәлектә балкып тора. Үстергән җиләк-җимешләре, яшелчәләре мул уңыш белән сөендерә. Хәтта бакча карау, чәчәкләр үстерү буенча районда призлы урыннарга иреште. Районыбызның Мая һәм Республика гәзитләре битләрендә мәкаләләр дә дөнья күрде. Олайган көндә дә тик тормый әниебез. Галәмнәр төзелешен, төрле ширләрнең һәм уңышсызлыкларның төп сәбәпләрен тикшереп, үз-үзеңә ярдәм итү, үз-үзеңне сәламәтләндерү серләрен өйрәнә.
астрология фәнен үзләштерә. Теләгән кешеләргә ярдәм күрсәтә. Безнең әнибезнең гаилә тормышына язмыш җилләре үзгәрешләр кертсә дә, бирешмәде, нак булды. Безне ике җан җимешенә бар йөрәк назларын тигез өләшеп, яхшы итеп тәрбияләп үстерүгә бар көчен, булмышын багышлады. Аллага шөкер, икебез дә матур итеп яшибез. Балалар үстерәбез, уңышлы эшләп йөрибез. Бүгенге көндә 3 студент оныгы бар. Төпчеге мәктәптә укып йөри. Бүгенге юбилей көнендә әнибез сиңа нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр. Мең рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безне җылы кочагың, ягымлы елмаюың, назлы сүзләрең, тәмле аш суларың белән каршы алып, изге теләкләр теләп, озатып калганың өчен. Әле дә акыллы киңәшләреңне биреп, безнең балаларың өчен, 4 оныгың өчен җан атып яшәгәнең өчен. Кадерле без, бердән беребез. Бәйрәмең котлы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа, оныкларыңа яшәеш чыганагы булып торуын телибез. Алдагы елларың да тынычлыкта һәм муллыкта үссен. Без сине üzülüp яратабыз һәм бик нык хөрмәт итәбез. Без бәхетле әни син булганда, безнең өчен üzülеп торганда, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 65 яшең тулганда. Гомерләрнең кадерен белеп кенә яшә әле җирдә куанып. Сәламәт бул, борчу хәсрәт күрмә. Тормышларың торсын нурланып. Зур хөрмәт белән сине яратып, балаларың һәм оныкларың. Хөрмәтле Рима Галим кызы Бахтизина, 65 яшьлек якты гомер бәйрәмегез белән без дә сезне тәбриклибез. Алдагы гомерегезнең һәр таңы, һәр көнне, һәр киче сезгә исәнлек, саулык, шатлык, куанычлар, күтәренке кәеф алып килсен. Балаларыгызның кадер хөрмәтләренә төренеп, озак бәхетле яшәүегезне теләп калабыз. Һәм үзегез күп еллар яратып башкарган, өзелгән соң сиреннән җырын тапшырырга ашыгабыз. Yalıkların ellesini, ellesini, ellesini. Yalıkların ellesini şigelgen. Yıllarına ellesiri, ellesiri, ellesiri. Yıllarına sirelgen. Yıllarına ellesiri, ellesiri, ellesiri. Yollarına sibelgen. Sine görüp var tabiat, var tabiat, var tabiat. Sine görüp var tabiat, söyüngen. Elleğimde üzülgensin, elleğimde üzülgensin, üzülgensin sirinden. Elleğimde üzülgensin, elleğimde üzülgensin, üzülgensin sirinden. Yaşiminde senin sağış, senin sağış, senin tavuş. Yaşiminde senin sağış,
sensiz mümkün mısın tanışırga, tabışırga, kavuşurga mümkün mısın sensiz? Mümkün mısın tanışırga, tabışırga, kavuşurga mümkün mısın sensiz? Mümkün mısın?